Bir zaman бардым пішен базарына, шунда таптым мин озық язарыма. Иртә берлән койнамакта бу базар, койда баксан, анда тулган сәүдәгәр. Габдулла Тукаебов, пішен базары Яхут яңа кисек баш пайымысыннан үзек. Моннан 15 ел элек язылган. Пішен базары 18-20 гасырларда Казандагы сәүдә һәм иҗтимагый мәдәни үзәк була. Бер гасырдан соң татар яшьләре пішен базарын яңартты. Ул бүген сәүдә, сату урыны гына түгел. Милләттәшләребезнең Казан үзәгендә республика көне алдыннан очрашу мөмкинлеге. Быел әлеге фестиваль 10-нчы тапкыр үткәрелә һәм елдан-ел популярлаша. Ул иске татар бистәсендә үтүе белән безне тарихыбызга бәйли. Лекция, мастер-класслар белән тулыландырылуы, туган телдә файдалы мәгълүмат алу мөмкинлеге бирә һәм иң мөһиме, талантлы милләттәшләребезнең заманча иҗатын күрсәтә. Казан үзәгендәге Шиһабетдин Мәрҗани урамы бүген Җиеүләр урамына әйләнде һәм бик күп милләттәшләребезне җыйды. Монда бүген пішен базары көне. Milli kiyimler ярминкәсе оештырылган, кемдер сата, кемдер ала, кемдер күңел ачарга килгән. Монда килүчеләргә төп таләп милли киемнән килү иде. Кызлар калфактан, егетләр түбәтәйдән, арчаныкы булмаса да Җигүле читекләрдән килүчеләр күренә. Сатуда милли шулпы, алка, беләзекләр. Шул хәтле яратам милли үзебезнең татар киемнәребезне. Миндә чигелгән татар алъяпкышы бар. Миллилек һәрбер кешенең ул битендә күңелендә халәтендә һәм тышкы кыяфәтендә. Һәм бу тышкы кыяфәт телендә, ул йөзендә, рәвешендә чагылыш табырга тиеш. Көндәлек тормышта сез шулай килеп йөргә әзерме? Әлбәттә әзер. Менә этниканы бүгенге көндә бик модага кертәсе килә иде. Пішен базарын оештырып җибәрүчеләрнең максаты да милли киемне көндәлек тормышка кертү була. Беренче тапкыр 2013 елда Париж коммунасы урамында уздырыла. Пішен базары урнашкан урамда бөтенебездә татарча киенеп, 100 ел элек ничек йөргәннәр шулай киенеп чыктык. Без 100 ел элек булган мөхитне торгызырга уйладык. Анда ярминкәдә оештырганик, чөнки без татар дизайнерларын Казан халкы белән таныштырмакчы идек. Ул чакта 12 дизайнер катнашкан булса, хәзер аларның саны 80-гә җиткән. Төп шарт товарны үзләре җитештерү һәм чын татарча итеп эшләү. Гөлнара Нурмөхәммәтова 6 ел буе катнаша. Казан сөлгесе брендын булдырырга аны нәкъ менә пішен базары илһамландырган. Әлбәттә, 10 ел элек ул кызыксыну уянган иде, халык безнең татар халкы уянды. Һәм инде минемчә хәзер инде безнең татар дизайнерларының татар менә бу эшләнмәләренең шундый иң пик шундый югары чоры һәм инде сатып алучыларыбыз махсус пішен базарына диеп әйберләрне сатып алырга килә. Теге елны миңа бик ошады инде. Анда чит илдән дә килделәр, бик күп кызыксынулар булды. Кемнәр сатып аласыз әйберләрне? Күбесенчә чит илдән килгән. Чит илдән килгән хатын-кызлар. Милли кием модага керде бит инде. Без максатыбызга ирештек. Безнең җитәкчеләребез рәисебез Рөстәм Миңнеханов хәтта татарча киенеп йөри. Рөстәм Миңнехановның пішен базары фестивалендә булганы бар. 3 ел элек ул монда Россия вице-премьеры якташыбыз Марат Хөснуллин белән килгән иде. Милли киемнән иделәр. Пішен базарында милли кием салым асылда хатын-кызлар өчен, ир-атларга юк диярлек. Бары бер урында менә шундый бүрекләр һәм ботинкалар очраттык. Бу минең иң беренче моделләрнең берсе. Мин үзем яратып киеп йөрим, чөнки ул бик уңайлы. Ир-атлар өчен милли аяк киемнәрен яңа гына тегә башлаганнар. Бу кул эше, шуңа да бик аз санда, ихтыяҗ зур. Соңгы арада кәсим чалбарлар мода кирип китте, якасы күтәрелгән. Аны кәсимгә әлбәттә кирәк мотор аяк кием. Бунда милли бизәк керсә, тагын да әйбәтрәк, шуңа күрә менә шундый аяк киемнәр чыгару фикере барлыкка килде. Этнологлар татарча дип аталган популярлаша башлаган ир-ат костюмнарының әлегә безнең борынгы кием белән уртаклыгы аз булуын әйтә. Все носят, все мужчины, модные, с воротником, стоечкой. Безнең көндәлек тормышыбызга килеп кергән френч дип аталучы күтәртмә якалы костюм ул 20-нче гасырда гына барлыкка килүен онытырга ярамый. Ул модага Беренче Бөтендөнья сугышы вакытында хәрбиләр киеме булып килеп кергән. Аны Британия армиясе маршалы Джон Френч кигән. Татарлар да кигән, фотолар бар. Тик безнең бабаларыбызныкы икенче төрлерәк була. Һәм без татарларның бишмәт, камзул, шикмән киюен онытабыз сыман. Пішен базары милли маркет кына түгел, чын-чынлап татар мөхитенә баш-аяк белән кирип чуму ди оештыручылар. Монда балалар өчен остаханәләр эшләде. Менә монда татар мөхитендә бергә җыелып, аралашып, татар телендә җырлар, моңлар ишетеп, татар орнаментлары белән булган төрле продукцияларны күреп, чынлап та җанга ниндидер рәхәтлек хисе керә дип әйтәсем килә. Бүгенге көндә чынлыкта татар мөхите бик җитми һәм менә мондый чараларның булуы безнең күңелебезгә бик якын.
булганлыкта да Аллага шөкер, кешеләр татарча монда үзләрен хис итәләр, сөйләшәләр, татар җырлары яңгырый, татар милли киемнәре сатыла. Бик шатлыклы әйбер бу безнең өчен монда. Теге монда ара тирә-якта ни булып жүрүп, татар баласы булып жүрүп, монда киләсендә татарга бер нәрсә саңсаман. Һәм дә ләкин ул татар булу түгел, татар булып уйнау. Деген дидер. Role playing game. Менә. Шуңа күрә бер яктан кирәк әйбер, икенче яктан барыбер ни шушы мөхитебездә мәдәниятның тирәнлеге җитми. Пешән базарының милли мөхит булдырудагы зур әһәмиятен бәяләргә кирәк. Тик календарьдәге санаулы көннәрдә генә миллилеккә тартылу, ул яңа ел төнендә маскарадка битлек киеп килү кебек кенә. Безгә милли киемгә мөнәсәбәт тәрбияләргә өйрәнәсе бар. Милли киемгә кайту ул безнең бер тәрбияви чарабыз. Әгәр дә мин түбәтәй кидем икән, мин уже теге тәмәк тартып, аракы эчеп, юнсыз хәбәрләп сөйли алмыйм. Ул мине рамкада тота. Пешән базары фестивале кичкә кадәр барачак, монда әле концерт та булачак, Казан үзәге татар моңнарына күмеләчәк. Шулай итеп, елга бер генә тапкыр булса да, иске татар бистәсе татар мөхитенә күмелә. Фәрүзә Мәҗитова, Ләйсән Сәетова, Яңа гасыр каналы.